Кадерле дуслар, милләттәшләр, сезне чын күңелдән Җаңа җыл белән котлыйбыз. Сезгә күп сәламнәр безнең яшьләр чаралардан, безнең аксакаллардан, безнең бөтен оешмалардан сезгә күп сәлам. Былтыргы җыл башланганда без барыбыз да уйламаган идек, шундый мәшәкатьле, катлаулы җыл буласы икәнен. Но бу җыл безнең күрсәтте бергә булганны, безнең бер, безгә берегебез булыша, булыша торган хисләрне күрсәтте. Былтыр без президентны сайладык. Былтыр без стратегияне кабул иттек барыбыз да. Шуның шуңар шуның буенча хәзер без эшләйбез. Киләсе ел безнең күп чаралар үткәрәсе. Халык сану буенча инде без аңар эш уже башладык инде хәзер. Шуңар киләсе ел тыныч булсын. Семьяларга, гаиләләргә, дусларыгызга, туганнарга сәламәт булсыннар, бәхетле булсыннар. Яңа ел белән сезне!